Tevlük'ün hayırlı saatinde deyip MTV kanalında Tili Kibit'nin şirattағы шығарылышын башлап жибәрәбез. Һәм бездә бүген чакырылган шираттагы кунагыбыз ул да булса Фәгали. Аның үзенең псевдонимы бар, ул язучы, ул күп шигырьләр яза, ул бик аз ашый, диетларны күп тота. Шуңа күрә аның тормышы белән, аның язмышы белән бераз гына танышып үтик. Исәнмесез Фәгали? Исәннәрмесез. Менә тормыш белән кызыксынып үтеп булмас. Менә минем бик зур бер проблемам бар. Мин менә кунаклар чакырырга яратам. Бу проблема түгел. Бу проблема түгел. Кунаклар чакырырга яратам, ләкин мин аларны чакырырга уялам. Чөнки безнең өйдә продукция бик әз. Бик әз күренәләр бездә менә чакырасың. Бик әз генә берәмтекләр. Савытлары зур. Аны төбендә генә бөтенләй бер, чөнки без язучыларның акчалары юк. Менә шундый проблема. Бердә борчылмагыз. Без бүген сезнең әлеге проблемагызны хәл итәчәкбез. Ничек? Күрәсезме? Бу савытны. Әйе. Аның иши тулы токмаш. Бездә өйдә мондый токмашлар юк. Бездә бар. Әйе. Бездә бар. Һәм ул белән мәсьәләсегә шулай тулы күренә. Ничек? Чөнки безгә ярдәмгә кагаз килә, хөрмәтле дуслар. Кагаз, бары кагаз ярдәмендә генә әлеге токмаш, әлеге савыт токмаш белән тулы булып күренә. Ишенә салырга кирәк. Ишенә салырга, дуңгычларга һәм тышыннан гына токмашны куярга. Нәкъ менә шушы уникаль товарны, шушы уникаль кагаз кисәген без бүген сатуга куячакбыз. Бер бит, шушы аппак бит. Ничек? 59 сум. 59 сум. Бары тик 59 сумга гына сез әлеге ак кагаз кисәген ала алачаксыз. Ләкин минем тагын бер проблемам бар. Менә мин кунаклар чакырудан гына тыш тагын кафеларга кунаклар белән йөрергә яратам. Дуслар белән йөрергә яратам. Ләкин менә чыгарганда минем кошелектан ялам мин. Нигә яласыз? Чөнки ул бик юка. Бердә борчылмагыз. Без сезнең әлеге проблемагызны хәл итәчәкбез. Карагыз, хөрмәтле дуслар, кошелекның юкалыгы. Бердәмгә сезгә кагаз киләчәк. Кагаз. Кошелекны ачабыз. Кая ничек ачыла? Ачабыз, кагазны тыгабыз. Кошелекны ябабыз. Беләсезме ничек калын итеп күренә? Иши тулы акча кебек. Күрәсез? Бай мин. Сез бай, сез мажор. Сез чыгарасыз да, үзегезгә каплап торасыз да. 200 сумыгызны чыгарып саласыз да. Калганын ябып куясыз. Сдача не надо. Бары тик 59 сумга. 59 сум. Һәм сез мажор. Һәм минем юка кошелек уже калыная. Әлбәттә. Проблеманы хәл иттек. Минем тагын бер проблемам. Мин кошелек кына юка түгел, мин үзем дә бик юка. Бердә борчылмагыз. Бу проблеманы да без хәл итәчәкбез, хөрмәтле Фәрид. Ничек? Кагаз. Опять кагаз. Кагаз. 3 төрле эшлеме бу кагаз? Уникаль кагаз. 59 сумга гына. A4 форматында. Нишлибез? Бөгәрлибез. Шишегез күлмәгез. Шишегез. 2 тимәне генә шиш. 2 тимәне. Алыгыз моны. Тыгып куйыгыз менә монда. Тыгыгыз мускулларны. Карагыз, күрсәтегез, халыкка күрсәтегез. Мускуллар ничек итеп артты. Менә шушы аппак бер кагаз кисәге аркасында күптәй бер үзгәргән мөмкин. И тулы ризык. Кошелек тулы акча. Һәм гәүдә тулы мускул. Шын ир-ат булыр өчен тагын нәрсә кирәк? Бары тик бер бит ак кагаз кирәк.